Юл булсын, һәм булсын тынлык. Калганы килә китә. Кемнедер дәвалый, кемне иртәрәк күргә кертә. Күк булсын, булсын йолдызлар. Җирнеке зинагына шартлатып бикли адәмне тынчыган зинданына. Кешеләр күне, күнегә, карусыз гына, гаусыз. Һәм яши башлыйлар шулай, күкрәүсез, шартлауларсыз. Үз-үзен ишетми хәтта. Башкаларны түгел, үзен. Арзанрак кием сайлыйлар. Язларын, кышын, көзен. Без башка камырдан болай яшәмәс төсле идек. Җиңдеңме безне дөнья? Шушымы безнең тиңлек? Мин торам юлның башында әле һаман. Булсын ул, аңа ышаныйм, калганы күптән ялган.